кетті яшілігі марғамағы сағат ұтлары сонармы ғымырым алда тағы сағат уы құшылғанда еріклерді қауыша яңа жылда бірге болып йылдызлар шулай құша сағат уы құшылғанда еріклерді қауыша яңа жылда бірге болып йылдызлар шулай құша. Кіріңіз. Хайырлы ерте, Райхана Рифқатовна. Иртүк бір шығым үшін ғафу етіңіз. Зинхар ғафу етіңіз. О, Ильдар Ильсурович. Біздің яқларға ненде желлер ташлады? Рахмат. Шатлықла желлер түгіл, Райхана Рифқатовна. Чөнки сіздің бик яқын ақиретігіз, һәм дә минем сөйекле хатыным Сирина ханым түнгі 3-тә генә кайтты. Ничек? Менә шулай. Шуннан? Ничек? Инде шуннан. Юк, хатын кыз кычак толы чәчәк белән өйгә ире янына төнге 3-тә кайтып керә. Җитмәсә, машина белән китерәләр үзен. Чик, шуннан. Ильдар Ильсурович, сез хатыныгызның актриса булуын онтасыз ахыры. Кичә бит аның спектакль иде. Спектакль 9-да бетә. Ярар, алайса сез нигә аны каршы алмадыгыз? Әйе. Кичә мин аны каршы ала алмадым. Безнең бер коллегабызның юбилее булды. Менә бит ничек.
Әнеге сіз де оның бірәрсінің туған күнінде болғандыр деп ойламайсыз? Алай болса, ол аны меңа алдан ұғайтырға тиіш еді. Менә шәшәкләрне ничек аңлатырсыз? Сіз мені ғажапландырасыздар, Ильсурович. Хатынығыз актриса, сыңында артисткаларға да шәшәк бермәгеш. Актриса. Премьера болса бір қал. Жетмәсә, аның кешегі спектакльдәге рөлі кірдім шықтым ғана. Менә мұнысын ничек итеп аңлатырсыз? Мен сіздің ғаиләгезнең адвокаты түгел, ғафу итегез. Неге мендән сорыйсыз? Аннары сіз үзегез миңа ир белән хатын арасына тыгылмавымны үтендегез. Анысы шулай. Миңа нишләргәсең? Сіз соң қайтқанда, Сирена не эшлейді соң? Ол дәшми. Ол бір сөзді әйтмей. Ишмасам, талашса не де бір. Әбет ол барысын да біле. Білмәгәнгә генә савыша. Менә сіз де білмәгәнгә савышыгызда дәшмәгез. Яхшы киңәшегез өчен рәхмәт, Рәйхан Рифкатовна. Исән булыгыз. Сіз аңа кешегі біздің сөйләшү турында җиткермәгәнсездер дип ышанам. Сіз нәрсә инде, Илдар Ильсурович? Без бит сезнең белән зыялы кешеләр. Ярар. Борчыдым. Гафу итегез. Тик шулай да сіз Сирена белән бу турыда сөйләшеп алсагыз, яхшырак булыр иде. Хушыгыз. Хушыгыз. Алло. Привет, красавица. Хаман йоклыйсыңмы? Райхана, сәлем. Кеше шундый соң кайтылды. Шулайдыр инде, шулайдыр. Кара әле, дустым. Сен айтасы сүзләрем бик күп иде. Әйтсең? Не телефонный разговор. Килеп китмәсеңме миңа? О, юк, эшләрем күп. Былайда соңгы вакытларда кавыштыру, таныштыру эшләре белән генә шөгыльләнә башладым. Сен гарышын килеп кит инде. Бәртәмнәй бер пешереп куярмын үзеңә. Ай, шулай дисәң генә инде. Ярар, карармын. Эшләремне эшлим инде башта. Көтәм кил.
нишләп кичә килмәдең? Кичә минем белән әллә нәрсәләр булып бетте. Шуңа килеп җитә алмадым. Минем белән дә әллә нәрсәләр булды. Я, сөйлә. Тукта инде, Алсу да килсен. Аны да чакырдым, ул килгәч барысын да сөйләрмен. Әйдә, уз. Алайда. Райхана, уз. Әйдә, утыр. Хәзер Алсу килер инде. Әйдә. Ай, пешердем шу. Молодец. Монаннар өчен. Утырдым. Сыйлай да. Алсу. Килеп җиттек, әйдә, Алсу. Әйдә, шишен, Райхана килдек, әйдә. Ой, достым. Исәнме? Әйдәгез, кызлар, утырышыгыз. Карале, моны шума пешергән. Яле. Әйдә, утырышыгыз хәзер. Рәхмәт. Миңа? Берәй сөйлим сезгә. Я, ялгырма. Кызлар. Алсу. Кичә мине Райхана үзебезнең кафега чакырды. Минем кичә чынлап та бер кәефем юк иде. Син шалтыраткач көчкә киендем дә килдем. Көтәм, син юк. Яныма бер кеше килеп утырды. Шуннан Танышып киттек. Ул да кемнедер көтә иде, аның да кешесе килмәгән. Шуннан бик каты сыйландык. Миңа театрга барырга кирәк. Сөйләшәбез, ярый әле икенче пәрдәдә генә чыгам. Я, шуннан. Шуннан аны спектакльгә чакырдым. Кызлар, спектакльдән соң өйгә кайтырга чыксам, кызлар, хәзер. Парам. Кызлар, төнге 3-тә генә кайттым. Илдарым нәрсә диде? Мин кайтканда ул йоклый иде инде, шуннан бирле күрешкән юк әле. Кызлар, сез аны күрсәгез. Настоящий ир. Райхана. Менә сиңа да булсын иде шундый кеше. Кызлар, эшләргә инде миңа хәзер. Kızlar, aşlarınız temiz olsun. Рәхмәт. Кемсең бу кызлар? Директорның яңа урынбасары диләр. Сез кызлар әллә нәрсәләр беләсез?
Мен мұнда баш мұхарир болып та бір не де білмей отырам екен. Шыбықсыз телефон тезірек ішлей. Шушы міне енді ол. Между прочим, үйленмеген дейлер. 100 үйленіп, 100 айрылғандыр әлі. Бигірек шибер, нендедір артист қашаған. Нәрсесі барсың шуның? Шибәр, меңа қалса ғадәти. Рейхан Рифқатовна, сіз неге бірді сөйлешмеше отырасыз? Сізге ұшый ма? Ер кішіге шиберлік нәрсеге? Ақыллы болсын ол, ақыллы. Матур болғаш қарап қана отырасы келе. Өзі де бізден көзін алмайды. Кімге қары екен? Алсы Хакимовна, Әу, анда сіздің қойнан ағыз келген. Мен аны сіздің кабинеті қызға заттым. енді қойнана. Ерігіздің әнесі? Фәритнікі ме? Ерлер көп болғашта шетін екен. Юқ деп әйтірге керек еді. Ол сіздің мұнда екеніңізді біле? Сәнмісіз, Сания Шакуровна. Нәрсе білән ердәм ете алам енді мен сізге? Зинар, ташлар шул қылануларыңны. Фәритні тағын қуып шығарғансың екен. Ол қойда яшарға тейішсің. Өзі енді? Бізде ме? Сізде болмышы. Аның тағын башқа ерті бар мұны? Сіздің біргелеп салған ертіғыз. Бірге салған? Аны салдырыр үшін қыл қимылдатқаны болды ма деп сұрағыз сіз башта, Сания Шакуровна. Бірге салған ерт емеш. Кіші күлдірмәгіз ешмасам. Ол нешлерге тейішінде қазір қоя барырға. Сания Шакуровна, ең башта кішкенеден ұлығызны іш-ішлерге үйретіп өстерге керек еді. Иркелеп, бірден бірімдей башынан сипап өстірмеске еді. Бойы ұзын, қияфет тәйбәт, еші 40-тан озған. Өзінің қолынан бір ненде де іш келмей. Ол бит қодақ та қоға білмей. Әлі яры еді бит әлі. Өзіңе керек болғанда кіртәсің. Керекмәсе қауып шығарасың. Сания Шакуровна, мен аны қызғанғаннан кіртем. Рәт шықмас мекен деп. Русланны да әлі қоя жер шетіне жібердің де, өзің қазір клуб қатлы үйде яшап ятасың. Еріңні де бірден бір ұлыңны қорайсың келмей. Сенің ойыңда фақат шул ақша ішлеу күні. Бірден бір ұлым менім. Ең шәп илді Англияда білім ала. Bizim mında talaşqanını, soğuşqanını көрмәсін, тыныш ешәсін. Шын ират болып қайтсын деп жібердім мен анында. Бек біләсігіз келсе. Алсу, әлі Фәритні кері қайтарасың ма? Ол бит сенің бірден бір балаңның атасы. Бір кескен екмәк кері явышмай бит, Сания Шакуровна. Kızlar. Бәхет бар ма екен ул дөньяда? Син дә шулай сөйләшеп утыргач, безгә нәрсә кала инде? Фатирың бар, машинаң бар, акчаң күп. Сиеркәләреңне дә алыштырып кына торасың. Акчадамыни бәхет? Минем бит хәтта яңа елны каршыларга да кешем юк. Без сиңа нәрсә кеше түгелмени? Кызлар барыгыз да яңа елны бездә каршы алабыз.
Юк. Мин улым янына Англияга шармын ахыры. Аны бик сагындым. Күрәсем килә. Мин бит монда барыбер бер кемгә дә кирәк түгел. Юкны сөйләмә инде зинһар өченә. Иң кызыган эше шул, кызлар. Гомер уза. Без картаябыз. Менә шуннан соң инде без бер кемгә дә кирәк булмаячакбыз. Ай, кызлар. Жүләрләрсез. Еллар исәбенә җавап булып тезелсә дә бала чагыз. Сезнең әле асыл җиләк кебек, асыл җефәк кебек чагыз. Карашларда яна йолдызлар, йөрәкләрнең әле уты бар. Бу ханымнар меңне каратыр. Берне генә ләкин яратыр. Мин шуннан да бәхетсез. Ирем мине ярат. Яшь кызлар артыннан сирелә. Әтием зур түрә булганга карьера ясар өчен өйләнмәде микән ул миңа? Юкны сөйләмәйин, Сирина, ярата ул, сине ярата. Инде яшь кызларга килгәндә үтәчәк ул. Алар бит инде барысы да бу яшькә җиткәч кытырынып ала шулай. Эшем юк. 2 тиенлек рольләр уйнап җирим шунда гомерем буе. Син менә дигән сиеркә таптың. Ул да бит үзенә күрә бер стимул. Әнә ничек матурайып шибәрләнеп киттең, ә? Юкка түгел. Юкка түгелдер. Сирина. Синең өчен эзлеп торган кызың бар, ичмасам, Сөмбелең бар. Кызлар, сез бәхетсез булсагыз, иң бәхетлегез мин булып чыгам бит инде. Ирем юк, балаларым юк. Хәтта кичкенә генә ака машинам да юк икән. Аның каравы яраткан эшең. Менә дигән шигырьләрең бар. Ул шигырьләрне китап итеп бастыра да алмыйм бит. Шул да булдымы бәхет. Менә монда 3 бәхетсез хатын утыра. Нишләргә инде хәзер? Әллә акырып җылыйкмы соңа? Юк инде. Җыламый гына торыйк әле. Әйдәгез бер шаркылдап көләбез. Райхана, син яңа елда безгә киләсеңдер бит? Әллә син дә берәр чит илгә китеп барасыңмы? Юк, кызлар. Быел мин яңа елны өйдә каршылаячакмын. Бер үзеңме? Юк. Юк. Кем белән? Мин аны көтәчәкмен. Кемне? Ана. Кызлар, быел яңа ел төнендә мин үз кешемне очратачакмын. Үземә ошаган кеше белән танышачакмын. Андый кеше бар микән соң ул? Андый кешене табып булмас, юк. Сиңа ошатулары, ай-яй-яй. Язмыш илтә микән, өмет микән, эзләгәнне килә табасы. Мин барасы йортның капкасында, көтә кебек бәхет дагасы. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, иң изге вәгъдәләр алмаштык. Җиләк кенә чабып китте, яшьлегем аргамагы,
Сағат утлары сонармы, ғымырым алда тағы. Сағат уы қошылғанда, ереклерді қауыша. Яңа елда бірге болып, йылдызлар шулай қоша. Сағат уы қошылғанда, ереклерді қауыша. Яңа елда бірге болып, йылдызлар шулай қоша. Neye? Saldım. Yüreğim yanğınğa. İçtim. Yüreğim yanığı basılmaz mı deyip. İçtim. Benim bu uyda kiregim kalmadı. Ник дәшмейсің? Yok, sen айтам. Ник дәшмейсің? А? Bu үйде керегің қалмаса, башқа үйде керегің бардыр. Нәрсе сөйлейсің сен? Нинди үй? Ну нинди үй? Ол үйге сені кіртмейлерміне? Бәлки олар өзлері сенің үйіңе қызығып ерейлердір. Жоқ шу. Бұл үй әтінікі шу, машинаң да әтінікі. Әтие. Ішкәді әти арқасындағын әлектің. Ол ұзын аяқты еш қызларыңа сен керекмейсің. Оларға бит сіздің еш абзыларының қолын кіселеріңне керек. Сен, теге прокурорыңа не үшін керек екеніңе білесің ме? Бір түнге сен аңа, бір түнге керек. Ол меңа керек деп ойлайсың мәлі. Мен сеңа юри учитіп оның біле ашырашам. Әгерде сіз қазір бұл талашыны тоқтатмасаңыз, мен бүгіні кейден шығып кетешекмін. Қызым, мен битәнеңні бик яратам. Бәхетле булдың мы диye зинһарлап сорамагыз. Яңа елда яңа бәхет, сез миңа юрамагыз. Сәгать уғы кушылганда, йөрәкләрдән кауыша. Яңа елда бергә булып, йылдызлар шулай куша. Сәгать уғы кушылганда, йөрәкләрдән кауыша. Яңа елда бергә булып, йылдызлар шулай куша.
Вам телеграмма. Международная. Распишитесь, пожалуйста. Международная? С Новым годом вас. До свидания. Спасибо. Сирине. Рәхмәт. Сезне дә киләчәк яңа еллар белән. Алсудан телеграмма алдым. Сезгә дә килде. Юк. Өйдә булам. Как я выйду на дороги, как я выйду на село, только свистну понемногу. А где детишки, ребятишки? А вы Снегурочку Дед Мороз не заказывали? Нет. А это какая квартира? 89. Ой, извините, пожалуйста, нам 98-я нужна. С Новым годом вас, с новым счастьем. До свидания. Спасибо. С Новым годом. С новым счастьем. Сіңлім, рахмет. Sizin de. Mansur'un da bağlarında kıtla. Kuştedeşlerimle yarattılar mı? Yok. Özüm güne tugel. Anlara ektirmin. Yanğa yıl bilen singlim. Сағат оға қошылғанда, yüreklер де қошыла. Яңа елда бірге болайық, йылдызлар шулай қоша. Алло. Bu sen mi? Әйе, мен. Мен seni күттім. Кім сол сен? Мені қойын білесің, қойын таптың? Мен сенің телефоныңны интернеттан таптым.
интернеттан. Онан да кім кірткен? Білмейм. Күйеу білән кәләш сайтынан. Anlaşıldı. Нәрсе аңлашылды? Былай ғына. Сен нәқ мин хыялланған кеше. Сен бит мені білмейсің. Біләм. Мен сеңа келем. Мен сені күтем. Күбекләрен уйнаклата, кәсәгә шәрәп